Vatandaşlarımız күпләп яшәгән Россия төбәкләрендә татар мәгърифәте көннәре 5 ел рәттән уздырыла. Шара республикабыздан читтә яшәүче милләттәшләребезнең ана телен өйрәнүгә, мәдәни белем бирү үсешенә ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелгән. Әлеге проектны оештырып Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре 20дән артык төбәктә булдылар. Бу юлы казанлыларны Чиләбе җирендә кабул иттеләр. Татар мәгърифәте көннәренең Кунашак районыннан башлануы очраклы түгел. Нәкъ биредә милләттәшләр күпләп яши. Алар район халкының 36% тәшкил итә. Татарстан делегациясының Кунашак районына сәфәре район хакимияте, мәгариф идарәсе җитәкчелеге, шулай ук җирле татар җәмәгатьчелеге активистлары белән очрашудан башланды. Мәктәпләрдә татар телен укыту мәсьәләсе турында фикер алышуда төп проблемалар ачыкланды. Аларны бергәләп хәл итү ысулларын карадылар. Районның 17 гомуми белем учреждениесенең тик берсендә Үзбәгәрәк авылы мәктәбендә балалар ана телен һәм татар мәдәниятен дәрестән тыш өйрәнә. Район үзәге Коншакта мәктәп һәм балалар бакчасында татар түгәрәкләре эшли. Да, у нас проблема с педагогами. Министерство образования тоже мониторило и вышли нам с таким запросом, есть ли желающие, чтобы выйти уже в Казань, вот такие-то, такие-то. Но от того, что расстояние, родителей особо-то как бы вот нет желающих. Бу сорауга җавап итеп, татарстанлылар милли педагогик кадрларны әзерләүнең берничә вариантын тәкъдим иттеләр. Аннары Казан кунаклары өчен район үзәгенең истәлекле урыннары буйлап экскурсия оештырылды. Кунашак мәчетендә, район тарихын бәян итүче музейда булып, ондагы экспонатлар белән танышканнан соң Мөслим бистәсенә юнәлделәр. Бистә Кунашак районының иң яшь торак пункты. Аңа нигез 2009 елда салына. Халык аны яңа Мөслим дип тә йөртә. Биредә иске мөслим кешеләр яши. Бу авыл Маяк предприятиесенең радиоактив калдыклар белән пычранган Теча елгасының яры буенда урнашкан булган. 1957 елда Маяк хим комбинатында авария аркасында Теча елгасы радиоактив пычрана. Әмма ярты гасыр халык зарарлы авылда яши. Иске Мөслимнән берничә чакрым яраклыктагы урынга йортлар төзеп, бары тик 10 ел элек кенә халык яңа бистәгә күчерелә. Бер үк төрле йортлар белән бергә төзелгән заманча балалар бакчасы, бассейнлы зур мәктәп бинасы авылның бизәге. Биргә күченгәндә барлыгы 240 укучы була. Бүген аларның саны 310га кадәр арткан. Быел гына 1нче сыйныфка укырга 36 бала килгән. Эшләү өчен барлык шартлар да бар. Халык традицияларын яңадан тургызуны, мәдәни белем бирүне кичкенә балаларны ана телен өйрәтүдән башларга ниятлибез ди Мөслим мәктәбе директоры Оксана Латыйпова. С годами понимаю, что оно мне оказывается нужно, что это мое родное, что я хочу изучать его, я хочу читать и писать, хотя я сама вот тоже на сегодняшний день не умею ни читать, ни писать, а мне это уже хочется. И надо вот действительно как педагоги, нам необходимо работать с родителями и объяснять им, что нужно это уже с малых лет, потому что наши бабушки и дедушки тоже, они, получается, не вечны, они уйдут, уйдет культура, как говорится, кембедекуме, чтобы со всеми этим вот это же тоже немаловажный фактор получается. Вот поэтому я думаю, что сейчас начнем работать уже конкретно по данному вопросу, тем более учитывая тот факт, что вот сегодня я услышала, что будет очень большая поддержка со стороны Казани, вот получается, с министерства со стороны, будем работать. Мөслим укучылары Татарстан кунакларын мәктәп усагасында ук ипи, тоз һәм шәкшәк белән каршы алды. Мәктәп сәхнәсендә татар түгәрәгендә шөгыльләнүче кичкенә талантлар кунакларны махсус әзерләгән чыгышлары белән сөендерде. Татарстан делегациясы белән очрашуга Мөслим мәктәбенә Кунашак районы мәгариф учреждениеләре җитәкчеләре, укытучылар, тәрбиячеләр, китапхана өлкәсе вәкилләре килгән. Ана телен укытуны оештыру буенча сөйләшү алар белән дәвам итте. Татарстан педагоглары үз эшләре тәҗрибәсе белән уртаклашты. От сегодняшнего дня я ожидаю очень многого, потому что Татарстан, думаю, не зря они приехали, что они нас поддержат. Ну, больше всего, конечно, зависит от нашего руководства, от руководства управления образования, от руководителей образовательных учреждений, я думаю так. А Татарстан, думаю, какой-то все равно толчок даст, что у нас должно получиться. Я почему-то вот чувствую, что получится у нас. Туган телне укыту мәсьәләсен ата-аналар белән бергә хәл итеп була. Ә моның өчен гаиләләр белән эшне активлаштырырга кирәк дигән бер фикердә укытучы һәм тәрбиячеләр.
Безнең бүгенге очрашудан соң әлбәттә инде укыту планнарына да телне прям предмет буларак укытырлар дип өмет калам. Чөнки безнең 2017 елда Курган өлкәсендә, Сафакүл өлкәсендә, Сафакүл районында булган идек. Анда безнең татар мәктәпләре юк иде. Менә шундай зур очрашудан соң, менә шу татар мәгарифе көннәреннән соң безнең 10 мәктәп татар мәктәбе, 10 мәктәптә татар телен өйрәтә башладылар. Миңа калса, әлеге чараларның мөһимлеге дә, кирәклеге дә зурдыр дип саныйм. Кунашак районына сәфәр ахырында Казан кунаклары мәктәпләр өчен китаплар, татар дәбетәйләре, камзуллар бүләк итте. Бик сөендерә теләк бар. Алга таба татар телен ана теле буларак өйрәнергә, ана уку йортларында кертеп җибәрергә, укытучыларда да, мәктәп директорларында да һәм аеруча мөһим министрлыкта да моңа теләк бар. Эш башланды, алга таба да булыр дип өметләнәбез. Чөнки кызыксыну бар, теләк бар. Чиләбе өлкәсенең Кунашак районыннан Гөлдәр Хафизова, Татарлар.